Шатлыклы да, шул ук вакытта ай тиз үтә бу гомер дигән хисләр белән тулы бүгенге гаиләдә каршылаган бәйрәмебез. Яраткан тормыш иптәшем, газиз әниебез, сөекле әбекәебез Мәсүдә Исмаил кызы Махмутова олы 75 яшьлек юбилейын каршылый. Дип язганнар безнең тапшыруга аның өчен җан аткан гаиләсе, яраткан ире, бала оныклары һәм барча племянниклары белән. 1947 елның 10 августында Кузнецк районы Кечетруев, ягъни Дәхтәрни авылында Елмеевлар гаиләсе Исмаил Хуснетдин улы һәм Зәйнәп Шаһиддин кызының 10 балалары арасында 8нче кызлары булып, безнең сөекле кешебез якты дөньяга аваз салган. Күп бала арасында үскән кыз төгәл, төрле һәм дөрес тәрбия ала. 1962 елны 8 еллык мәктәпне тәмамлап, үзенең хезмәт юлын авыр эштә колхозда башлап җибәрә. Юк, моның сәбәбе укырга бүтән теләге булмауда түгел, ә киресенчә, зур гаиләне тәэмин итәргә ярдәм итү кирәге була. Шуның өстәвенә әниләре дә бик көчле авырап китә. Көнне төнгә ялгап, эштә дә, өйдә дә якын кешебез беренче ярдәмчегә әверелә. 1966 елны без күршедә яшәгән яшьләр бер-беребезне табып матур гаиләбезне кырдык, дип дәвам итә хатны җан юлдашыгыз Назим Нурали улы. Өйләнгәч туган авылдан Самара өлкәсе Пестравский районында урнашкан Майский авылына күчеп киттек. Анда бераз яшәгәч Сергеевский районының Кутузовский авылында үз тормышыбызны башлап җибәрдек. Бер кашыктан тотынып, без барысында бергә үзебез булдырдык. Шатлыклы мизгелләребездә, әрнүле чакларыбызда бергә узган 56 ел эчендә күп булдылар алар. Шулай булмыйча, хөрмәт һәм мәрхәмәт белән Аллага шөкер 3 сыкланып туя алмаслык балаларыбыз, кызларыбыз Гөлнара, Мәрьям, улыбыз Равилне үстердек. Бүгенге көндә улы шатлыкларыбыз булган 3 татлы алмаларыбыз, оныкларыбыз Эльвира, Диана, Заринаның бар казанышларына шатланып картлык билибез. Алтыным, билгеле, ярты гасырдан артык бергә гомерне узганда минем төрле хаталарым булгандыр. Бүген шушы бийеклектән сиңа карап, рәнҗеткән булсам гафу ит дим. Һәм нинди генә авырлыклар китергән булсам да, бәхиллек сорап, яратамын дип тагын бер тапкыр кабатлыйм. Рәхмәт сиңа, тормышымда бар булганың өчен. Алда да парлы килеш, тигез гомер үтик. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирә-як чәчәк ата сандугач килеп кунса. Сандугач булып кирдең син, язның алсу таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Сөекле без, ишетәсеңме? Тышта әкрен генә назлы җил исә. Бу безнең сине назлап кычар өчен җибәргән сәламебез әнкәй. Без сиңа юбилейың көнендә рәхмәт укып баш иябез. Нык яратабыз һәм алда да шундый ук татлы телле, сөекле әниебез булып калуыңны үтенәбез. Булды. Хәзер үзең өчен яшәр вакытың җитте. Ял ит әзрәк. Без синнән бар яктан да үрнәк алырга тырышабыз. Синнән дә гүзәлрәк кеше булмаганын беләбез, сөеклебез. Котлыйбыз әни туган көнең белән. Шын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләремнән минем бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табыйм котлар өчен. Ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез. Котлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Ә хәзер безнең чират Мәсүдә апага котлаулар юлларга дип язалар күп санлы племянникларыгыз. Апа белән абыйның йорты һәр җәй сайын балалар лагерена әйләнә иде. Без бит барыбыз да ашыгып, апа яннарына бара идек. Аның йөрәк җылысы, сабырлык, түземлеге барыбызга да җитәрлек булган. Әле иртә белән уянып өлгермисең, аның табада инде тәмле белемнәре, бәлешләре, берәмәчә исләре чыга. Ул һәммәбезне дә кочып алып, баштан сыйпарга да өлгерә. Барыбызны да тыңлап, аңлап куя иде. Уңган куллы хуҗабикәнең гел өе пөхтә, бакчасында төрле җиләк-җимеш, яшелчә үсте. Инде без үсеп җитсәк, улыгайсак та, барыбер Махмутовлар өендә җыелышырга тырышабыз. Алар һаман шушы килеш, бер-берсенә карата ярату белән янып, бер сүздән аңлашып яшиләр. Апа, котлыйбыз сине юбилейың белән. Рәхмәт безне үз иткәнең өчен. Киләчәктә дә балаларыбыз, оныкларыбыз өчен шатланып гомер итик. Арабызда бер нинди усал җилләр исмәсен. Бәхетле бул кадерлебез. Апабызның бүген килде гүзәл гомер бәйрәме. Аңа җиткерергә булдык олы теләк бәйләме. Кадерлемә бүген карап барыбыз да сыклана. Ничә генә яшь булса да бик яшь диеп уйлана. Тулы канат белән кагып, абый белән бергәләп, яшәгез сез мәхәббәттә Алла бирсә йөзгәләп.
Котлы булсын кадерлебез синең бу туган көнең. Имин уссын тынычлыкта бар язылган гомерең. Кадерле Мәсүдә Исмаиловна, бар якыннарыгызның теләкләренә кушылып, сезгә ихлас күңелдән бәхет телибез һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ярар елмая саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ярар елмая саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ярар елмая саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ярар елмая саулама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк